mektepte Tatar şehirlik Zantiyos aksiyası mana şunday bayram ruhunda başlanıp ketdi. Vay Allah'a şükür söyleşem. Bağlar bilen söyleşem, ile söyleşem. Bik köp şaralarla Tatar tilinde ötkeremiz. Biz bir Maznakay'da yaşıyoruz şu an. Tatar tilin bik yakşı vergek gerek. Siz so'qdan yurumsiz Tatar tili diktantida birinchi marta qatnashasizmi? Yo'q, ikkinchi marta Uzvan yılında qatnaşdım. Men qatnaşmadım, men birinchi topqir qatnaşdim. Şu an bir qavşayım, bir qo'rqam. Nechta kelib chiqar ekan bilmayman. 2021 yıl Xalqlar Birdamligi һәм Туган телләрне саклау еллыгынан безнең мәктәбебездә Тел халыкның күңел кыңгыравы дигән проект тормышка ашырылды. Tatar tili укытучылар тарафыннан. Чөнки районда 3 татар тили иң яхшы татар тили укытучылары дигән грантны безнең мәктәптән 2 укытучы алды. Һәм инде шушы проект эшләребез менә шушы газетада урын алды. Бүгенге көннең истәлекле бүләк итеп сезгә шул газетаны бүләк итәргә рөхсәт итегез. Üçüncüsü, ikisi sizde. Üçüncüsü, ikisi bizde. Birisi Мен Бадыкова Алсу Айратовна. Бұл Diktant yazıda. диктант yazıda ikinci yıl qatnaşam. Özümün bilimini tekşirem. Bu sizge işinizde yardım ете mi? Tatar tili. Yardım ете. Biz потому что iş boyunca da statiyalar yazarız. Tatar tilinde de, Rus tilinde de iki tilde statiyalar yazarız. Мен Сервер Ханипова Миргалифан кызы. Икенче ел инде шушы диктантны язарга киләм. Шушы җиденче мәктәптә. Мен 27 ел шушы мәктәптә татар теле һәм әдәбияты фәнен укыттым. Үземнең телемне бик яратам. Татар булуым белән бик гырурланам. Бу бик миңа шушы диктант язу, гомумән татар телен куллану һәрвакыт миңа ярдәм итә, чөнки мин бүгенге көндә лаеклы ялда булсам да, шигырьләр, җырлар язам, текстлар язган булганда ул миңа зур ярдәмче булып тора.